Бүгін біз өзімізді республиканың екі зур шәһәрі Йоршаллы белән Түбән Камада контракт буенча хәрби хезмәткә җибәрүше ничек оештырылганын тикшереп карарга булдык. Алардагы хәрби комиссариатларга да шалтыраттык. Ниләр ишеткәнебезне сезгә дә җиткерәбез. Абонент не отвечает или временно недоступен. Пожалуйста, позвоните позднее. Түбән Кама хәрби комиссариатын җыябыз, аның берничә номеры интернетта күрсәтелгән. Кичә һәр кайсына кат-кат шалтыратып карадык, әмма җавап бирүче булмады. Димәк, контракт төзергә теләп мөрәҗәгать иткән кешеләр дә мәгълүмат ала алмый булып чыга түгелме соң? Бүген исә телефон номерының берсе буенча элемтәгә керә алдык. Добрый день, военкомат. Да-да. Я хотел бы проконсультироваться по поводу контрактной службы. По адресу ведь звоню. Так. Сейчас я вам номер дам. Ну, продиктуйте. Сейчас я вам скажу. 317. 44 04 31. Әлеге номерга шалтыратабыз. По второму номеру никто нам не отвечает. Элекеге номерны кабат җыябыз, анда менә нәрсә диделәр. Вы можете свой телефон продиктовать, вам комиссар позвонит. Ждите, пожалуйста, сегодня в течение часа где-то позвонит. Ладно? Может раньше, может позже. Просто уж максимум говорю время. Ладно? Буду ждать, хорошо. Ага, все, спасибо. До свидания. Әмма 1 сәгатьтән дә, 2 сәгатьтән дә беркем дә шалтыратмады. Біз кичке 5-кә хәрби комиссариатның эш вакыты беткәнгә кадәр көтсәк тә, кире элемтәгә чыкмадылар. Йоршаллының Үзәк һәм Автозавод районнары хәрби комиссариатына шалтыратабыз. Приемная военного комиссара. Здравствуйте. Здравствуйте. Хотел узнать по поводу контрактной службы, как можно заключить контракт у вас. Запишите, пожалуйста, номер. Хәрби комиссариатның кабул итү бүлмәсендә 2 телефон номерын бирделәр. Беренчесе контракт төзү өчен диләр, икенчесе Балык Бистәс районы хәрби комиссариаты хезмәткәренең шәхси телефон номеры. И еще есть номер в Рыбной Слободе. Там у них еще доплата будет 100 тысяч. А почему там доплата будет? Это к ним, пожалуйста. Йоршаллы Балык Бистәсе белән чиктәш тә түгел. Ни өчен автокала хәрби комиссариатында үзләренә мөрәҗәгать итүчеләрне башка районга җибәрәләр, аңлашылмый. Бирдәге контракт төзү үзәгенә мөрәҗәгать иткән идек. Телефонның икенче башында Казан кешеләре җавап бирде. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А это военкомат Челнов, да? Нет, это военкомат город Казань. Йоршаллы шәһәрендә контракт буенча хезмәт итәргә теләүчеләр шул кадәр күп. Хәрби комиссариатларда алар белән эшләргә вакытлары юк. Шуңа да мөрәҗәгать итүчеләрне башка районнарга юллыйлар дигән фикер туам. Әлегә бу безнең фаразлар гына. Төгәл җавапны тиешле оешмалар бирер дип ышанабыз. Рүзәл Шарипов, Рамил Шайдуллин, Яңа Гасыр каналы.